Чурапчытаа технический колледж сүрүндән 6 дехайсқатыга үйрәтер. Ол курдук манны үйрәмиттер туту, газ, сылыты, буғалтыр, бахарнай, уотнан қачы курдук олоққан арла специалисттер бағалан. Республика рас мұнуктаргар тухала үлхет болалар. Колледжке күн бүгін күніске түгер 312, хоттан кәтәқтен сүйіз сүйірбі студион үйрәнер. Сүрін иделері тағынан манна рабоча иделерге әмее үйрәтер болдулар. Ол курдук сварщик, электромонтер, машинист курдук үйрәқтірілан Джон Қарчыла үліға барар болбуд. Местные кадры промышленности этинде колбара бу быйылгылакка 36 үлеһети переподготовкаламыт рабочая профессия беремет уже тахардыбыт. Илинегер улустара бей кадрдарын белимнәһеңгә колледжчы кытта хардырта үлеләһәлләр. Кәлин кемгә улустарга нәһилеттерге күйөк төлән кирен ытча төттә газ детигер ордукталар болла. Тон осыналан көрдөкпүтүнө беги бу газ итимигер расчёттамыт үйрен пеппет 2005 лакка бастан ортанылык үйрек специалисттерин арыбыппыт. Сылбыт суруппуттен бу чурапчылуугар оны илинегерге газ келехтак, оны хаянна бу газ итиме кеңяхтак тен сылыктан хуруктан бу монтаж эксплуатация системага снабжение специальный арыбыппыт. Горнел уһун кинер кәтәһиләк күйөк төлән система кәлән манна күргөмнә үле барар. Газ келите тыгысыргер әбиүле местерин тахарыга. Оның горнайдар будәне баһалары чурапчыга үйрәнә кәләләр. Ол курдук кәтәктән үске будәга үйрәнәләр. Bir онлык ичатнан бер җестәктән сылҗар 2 курс студиона Владислав Лукин болар. Ол гәлләрен онна бәм җихалылыбын. Горнега ол идәбинәм чугастымен үйрәнәҗәм. Чугай чапчыга һин үйрәдә хана. Тентрехне онна. Колледж условиялары шөй бит. Төшөй барта, преподтара тохтошөй. Шөйдү өтәлләр. Бу курдук билин кемгә элгичен адалак технический иделәргә хуяр үйрәктелтеттен иделар студион аксана күннәтә әбилгән һәр. Сан күнгәнән чурапчыттан Арман Дмитриев.